Талай кызларны башына әйләндергән бабай бу менә кара күрдеңме? Абый инде ул, абый. Аны интернетта карыйлар да гел сокланалар менә. Югалып йөргән, кара. Безне шунбай бабай. Сәфәриде. Хәлләрең ничек? Хәлләр ярый торган. Менә күрдеңме менә? Кызларны куып җитергә, шул җиңел кийгә аягына кигән. Иначе ул тоталмыйсың, алар каты чаба бит катыннар. А? Катыннар, кызлар каты чабалар алар. Ну, син акча күрсәтсәң, алар азрак ничектер ашыкмый йөгерәләр, ашыкмый. Акчаны. Әмір білсаң, мұны қызым бишлекле. Ақша шықса, шында кісәден ие. Вот, а бұлай алар шабалар, конечно. Шуға көре. Түбәтәйін келішіп тұра прям вообще. Да. Сенің қаллар? Аллаға шүкір, салқын тиді міне біраз. Міне әлік бір салқын тисе, таныш қыз келедір еді. Мешіктір салқын тиген тиз бітәдір міне. Ну, шының үшін қойнаты бұрақ етеге, қойны. Қойнар чайды. Чайны қойнатырап түрлі нелер ана саталар бит анда, Робертлар. Қыша сата? Ну, бит түрлі аю қамырлары, жүзімешлер. Шундай чайларны күбрәк эчәргә салкын тисе. Мен аны Кабардино-Балкариядан алып кайттым. Үләннәр төрле, бик файдалылар. Бездә кояш алай түгел бит инде. Шулай инде анда конечно анда файдалыдыр инде алар. Файдалы. Анда туры шул мәтрүшкә, сары мәтрүшкәләр диләр. Анда шул бабайлар шул үләнне эчәдә ди. 100дән артык булса да кызлар кул бириләр, значит, әле өйләнәс килеп, әбиләрне кул бирәләр ди. Бездә видиш, кояш алай түгел. Син генә правда кул бирисең монда апаларны. Все булды. Аларны кумасаң да алар менә ни хәл. Алар күп нигәдер менә. Ир кешене сакларга кирәк. Сакларга кирәк. Nanti nasi sop lalu kita tinggal.